Менә ичмасам бәхетле ана дип сүземне башлар идем. Әйе, бәхетле. Чөнки бер генә көндә аны бала оныклары игътибарсыз калдырганы юк. Сүзем Иске Кулатка районы Югары Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Надыршина Равилә Абдулалимовна турында булыр. Бүген 22 февраль көнне ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шул уңайдан аны бала оныклары, Надыршиннар, Алмакаевлар гаиләләре котлап җылы теләкләрен юллыйлар. Новоспасская, Сызраннан килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. Еш кына әнигә балалар аеруча якын була дигән сүзләр ишетеп була. Юк, балаларга әнкәйләр меңләтә якынрактыр. Син яшәгәндә без яшибез, син сулаганда без сулыйбыз. Туган авылыбызда яшәгән газиз фәрештәбезгә карап без олы тормышыбызда көч табабыз. Аның көн сайын хәлләрен белешеп яшибез. Шалтыраткан вакытта да ул үзенең бер генә җирендә авырта дип уфтанмый. Киресенчә, һаман безнең хакта белешәсе килә. Әле кайтабыз дип хәбәр генә бирәсең, ә ул инде камыр куеп, аш-сулар хәзерләргә тотына. Аның шул кадәр йөзләрендә шатлык хисе укыла. Без кайтып керүгә ул ашыга-ашыга табын кыра. Җылылык, пөхтәлек урнашкан туган өйдә кайтып кунак булуы да җанга рәхәт. Матур күңелле әниебез, яраткан әбекәебез, кояштай һәм айдай балкып безгә нур сибүчебез, йөрәктән чыккан иң җылы теләкләребезне кабул итеп алсаң иде. Аллаһның мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, безгә яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Әниебез безнең чын хатын-кыз. Ул бар якка да уңган. Аш-су дисеңме, өйдә җылылык, матурлык булдыру дисеңме, барысы да хәленнән килә. Без бөтен яктан да анардан үрнәк алып яшибез. Ул гомердә дә әрнүле, әшәке сүзләр әйтми. Килен кияүләре белән дә бик тату яшәп килә. Раббым үзе аңа бу матур тормышы өчен ике дөнья бәхет сәгадәте насыйплар кылсын. Мин җәйләргә тиңлим син, әнкәй. Шундый җылы синең кочагың. Яшә әле синең ямалда сөндермичә гаилә учагын. Ак яулыклы, ак күлмәкле әбиебез, күңелең синең изге теләктә. Рәнҗетмәдең бер кемне дә, әнкәй. Син һәр вакыт безнең йөрәктә. Даладай күңелең, кояштай йөрәгең, күпме наз, җылылык бөркелә. Барысын кичереп, көч биреп яшәүче изге җан әни син бер генә. Без бәхетле әнкәй син булганга, балам диеп üzülеп торганга. Рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа бүген туган көнең булганда. Кадерле Равилә Абдулалимовна, якыннарыгызның матур теләкләре өчен гашсын. Аларның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Туган көн, туган көн. Яқты жылы бәйрәм бүген синең туган көн. Бары изгеләре генә яусын әйдә теләкнең. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Син тугансың шушы җиргә, кояшка юлдаш булып. Сөенешләр белән генә күңелең торсын тулып. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Туган көн, туган көн.
Кояш көлә, ай йылмая, синең тормыш күгеңдә. Һаман шулай якыты юллар, насыйп булсын үзеңә. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Туган көнең белән сине